Яшь киленнәргә киңәш. Кимә итек, ки чабата, чабата тиз атлата. Тиз атлаган киленнәрне биянайлар ярата. Яшь киленнәр барсыннан да иртә торырга тиеш. Биянайлар торуына шәйләр куярга тиеш. Җылы коймак әзер булсын, табада җырлап торсын, өстәлләрнең уртасында самовар җырлап торсын. Сыер сауылган булсын, көтү куылган булсын, эше беткән, үй җылынган, идән юылган булсын. Биянайның комганыннан җылы су өзелмәсен, килен кеше йөгереп йөрсен, атлап кына йөрмәсен. Тик хәзер чабата түгел, техника заманасы, биянайның яшь килене шул замана баласы. Риза булмас иртүк торып, көн буе йөгерергә, пешерергә, төшерергә, юарга, себерергә. Башың булса җае чыгар, бер дә юкка кайгырма. Ир белән хатын арасында юк бит хәзер аерма. Җайлап, майлап, көйләп, шөйләп бер җайын китерерсең. Тиз йөгерткән чабатаны кияүгә кигерерсең.